Исәмісіз сіз яңалықлар программасы қарайсыз, студияда мен Румил Карамиев. Иқтибарыңызға бүгінгі программаның төп темалары. Мәктәпләргә шит кешеләрне кертмәскә, күңел ашу чараларын үткәрмәскә. Бүген директорларга яна бер кат куркынычлы кагыйдәләрен аңлаттылар. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Барысы да кулга тапшырылачак. Россия почтасы Мисырдан кайткан багажларны адресатларына тарата. Бурычлары булмаса да уңайлыклардан мәхрүм калганнар. Бер шәкердәшнең фатирын су баскан, икенчесенең түшәменнән тамчы тама. Картиналар галереясында яңа күргәзмә һәм яңа җитәкче. Тулырак хәбәрчебез материалында. 19-нчы мәктәпкә бомба куелган дип ялган хәбәр җиткерүченең кем икәнлеген ачыкталдылар. Кичә көндез 2 тулганда шәһәр мәктәбендә укучы һәм педагогларны тиз арада эвакуацияләргә туры килде. Полиция хезмәткәрләренә бинага бомба куелган дигән хәбәр килә, әмма хукук сакчылары оператив рәвештә әлеге хәбәрнең ялган булуын ачыклый. Күрше шәһәрдә яшәүче балык булмаган бала шулай шаярырга уйлаган. Хукук сакчылары мондай шаяруларның ахыры начар тамамлануын ассызыклый. Теракт буенча ялган мәгълүмат тарату очрагында закон буенча җәза каралган 3 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкин. Бу җәза зурларга да, балык булмаган кешеләргә дә каралган. Мәктәпләргә шит кешеләрне кертмәскә, масса күләм күңел ачу чараларын шикләргә бүген белем бирү учреждениеләре җитәкчеләренә тагын бер кат куркынычсызлык кагыйдәләрен аңлаттылар. Киңәшмә 7-нче мәктәптә үтте. Бер көн алдан шәһәр мэры Наил Мәгдиев җитәкчелегендә террорчылыкка каршы комиссия утырышы булды. Анда мәктәпләрдә пропуск системасы кабил булмауны тәнкыйтьләп чыктылар. Теманы безнең хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Надежда Курочкина оныгын көндә мәктәптән каршы алырга килә. Документларны бик нык тикшерәләр ди пенсионер. Үзе дә мәктәпкә теләсә кем кирип йөрергә тиеш түгел дигән фикердә. Спрашивают, если я, например, хочу пройти, спрашивают у меня паспорт. Мәктәпкә керәсем булса, паспортны, башка мәгълүматларны сорыйлар. Бу миңа ошый. Балалар сак астында дигән сүз. Кем тели шул кирип йөрми. Оныгымның да пропуск системасыннан зарланганы юк. Соңгы арада террорчылык актларына бәйле рәвештә чаллы мәктәп бакчаларында контроль көчәйтелде. Бүген белем бирү учреждениеләре җитәкчеләренә куркынычсызлык кагыйдәләрен тагын бер кат аңлаттылар. Пропуск системасы, сакчылар, видео күзәтү җайланмалары булар отчет өчен генә булырга тиеш түгел. Кайбер мәктәпләрдә форма өчен генә видео күзәтү җайланмалары куйдылар. Алар бары бер ноктага гына карап тора. Гәрчә видео күзәтү җайланмалары периметр буенча урнаштырылырга тиеш. Алар тышкы якта да, кирү ишеге янында да булсын. Хәзер мәктәпләрнең күбесендә хәтта ата-аналарны да эшкә үткәрмиләр. Башлангыч сыйныфта укучыларны укытучы каршы алырга, я булмаса аны ата-ана телефоннан кисәтергә тиеш. Вахтерларга да эш арткан. Хәзер алар һәркемне тикшерә. Элек кертәдер икән, паспортлар белән язып кертәдер. Хәзер инде менә паспорт белән язып та кертмәйбез. Списоклар бар инде, кружокларга менә список бирәләр безгә, шул список буенча кертә инде менә. Престиж бар бездә укырга киләләр, аларны тоже список белән кертә башладык барсында хәзер. Ну, основном кертергә тырышмыйбыз бездә. Мәктәпләрдә укучылар өчен дә аңлату эшләре алып барылачак. Алар гадәттән тыш хәл килеп чыкканда үзләрен ничек тотарга кирәклекне яхшы белергә тиеш. Наши дети, кроме посещения школ, посещают кружки. Балалар бар тик мәктәпкә генә йөрми бит. Спорт һәм мәдәният учреждениеләрендә дә шөгыльләнәләр, сәүдә үзәкләренә баралар. Шуңа күрә аларның саклык чараларын белүләре кирәк. Укучылар һәр кайда игътибарлы булырга тиеш. Шәһәрдәге 3 мәктәптә капка һәм коймалар ныклы түгел. Хукук сакчылары хәлне төзәтергә күрсәтмә бирде. Бу теләсә нинди машинага мәктәп территориясенә үтеп кергә менә дигән мөмкинлек. Мәктәп ишегаллары буш булырга, анда менә була итеп бер генә машинада куелмаска тиеш. Әлеге кагыйдәдән хәтта директор машинасы да искәрмә түгел. Бу куркынычсыз кагыйдәләрен тәэмин итәргә мөмкинлек бирәчәк. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Камбалар медицина үзәгенең тернәкләндерү бүлегендә бүген өйрәнүләр узды. 58 бала һәм 20 хезмәткәр янгын чыгу хакында сирена ишетү белән урамга чыкты. Эвакуация 4 минут эчендә башкарылды. Тернәкләндерү бүлегендә 3 яшьтән 8 яшькә кадәрге балалар тәүлек дәвамында дәвалану ала. Янгын куркынычсызлыгы буенча өйрәнүләр 3 айга бер тапкыр уздырыла. Хәзер шәһәрдә социаль яклау дип исемләнгән профилактик акция уздырыла. Эвакуация ныклы 4 билгесенә башкарып чыктылар.
Сложное время. Катлаулы вакыт террор актлары булып тора. Шуңа күрә монда өйрәнүләрне еш уздырабыз. Медицина үзәге территориясендә игътибар белән күзәтәбез. Шуңа күрә балаларны эвакуацияләү мөһим. В ноябре текущего года организованы Ноябрь айында социаль яклау дип аталучы профилактик акция башланды. Аның кысаларында янгын куркынычсызлыгы буенча инструктажлар укыла. Без социаль яклау учрежденияларында, белем бирү һәм сәламәтлек саклау биналарында, тәүлек дәвамында кеше йөри торган урыннарда өйрәнүләр уздырабыз. Мисырда ял иткән шәһәрдәшләребезнең чираттагы багажлары кайтты. Чемоданнар Бигеш һәм Казан аэропортына кайтарыла. Багажны аэропорттан барып алыргамы, әллә Россия почтасы хезмәткәрләренең китергәнен көтәргәме? Һәркем үзе хәл итә. Чемоданнар 13 ноябрьдән бирле кайтарыла башлады. Моңа кадәр 43, бүген тагын 21 чемодан кайтты. Шәһәрдәшләрнең күбесе почта хезмәтеннән куллануны кулай күрә, хезмәткәрләр чемоданнарны өйгә кадәр бушлай китереп бирә. Иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр чемоданнар почтамга килеп җитү белән почта хезмәткәрләре инде туристлар белән ял иткән керәләр элемтәгә, алардан белешәләр, аларга җайлы вакытны бу багажны кабул итәргә и шул вакытта курьерлар килтереп җиткерә. Мисырда ял иткән шәһәрдәшләрнең багажын кайтару соңгысы түгел. Чемоданнар тагын кайчан кайтыр билгесез. Сораулар туган очракта Чаллы почтамтына 700412 номеры буенча шалтыратырга мөмкин. Посылканы интернет аша махсус номер буенча да күзәтеп була. Мисырдан кайтучы багаж турында Россия почтасының кайнар элемтә телефонына шалтыратып белергә дә мөмкин. Россия халкы Мисырга Минск, Израиль аша оча башлаган. Бу туристларга 2 тапкыр кыйммәткә төшә. Ростуризм җитәкчелеге туристлык агентларына Россия халкын төрле маршрут буенча Кызыл диңгез буена җибәрүгә чик куярга ниятли. Мисырга очышларны Владимир Путин 31 октябрьдә булган һәлакәттән соң тыйды. Бигеш аэропортына Мисырга китүчеләрнең барысы да кайтып җитте. Әлегә Кызыл диңгез буена рейслар юк. Алар әле тиз генә яңартылмас дип Бигеш аэропорты җитәкчелеге. Выполнять их дальше было бы преступно. Әлеге рейсларны калдыру җинаять булыр иде. Премьер-министр Дмитрий Медведев үзенең чыгышында бу тыю озакка дип белдерде. Авиация куркынычсызлыгын тәэмин итү өчен рейсларны кыска срокларда кабаттан кайтарып булмый. Бурычлары булмаса да уңайлыклардан мәхрүм калганнар. Бер шәһәрдәшнең фатирын су баскан, икенчесенең түшәменнән тамчы тама. Картиналар галереясында яңа күргәзмә һәм яңа җитәкче. Толырак хәбәрчебез материалында. Популяр җырчы Фируза Сибгатуллинаның иҗатыма 25 юбилей программасы. 21 ноябрь Яршалының Сарасадыков исемендәге концертлар залы. 24 ноябрь Түбән Кама. Катнашалар Рәшит Шамкай, Наил Әнәсов, Сейдаш бию театры һәм башкалар. Рәхим итегез. Эй, ты кто? Кто? Открытие, балда! Открываем 250-й магазин корпорации «Центр». Отмечаем грандиозной акции. Цены бестселлер на бытовую электронику и мебель. Что это? Рози Велет. Я же вроде телевизор брал. Это моя мама. А это еще одна мама. Елена Ивановна. Теща моя. Она у меня самая лучшая из всех тещ в городе. Зятёк! Считаешь, что твоя теща лучше? Тогда участвуй в конкурсе телеканала Челны ТВ «Моя любимая теща». Отправь самое оригинальное фото своей второй мамы в группу Челны ТВ ВКонтакте и напиши в комментариях, почему твоя теща лучше всех. А с 22 по 29 ноября лови свои признания в эфире телеканала Челны ТВ. Лучшие авторы получат призы от супермаркета Бахетле. Подробности на сайте tvchelny.ru. Партнер конкурса ООО «Центр противопожарных услуг Пожсервис». Телефон 911-611. Сез яңалыклар программасы карыйсыз. Дәвам итәбез. Бүген уен автоматларын тоту белән шөгыльләнгән төркемнең эшен судта карау кабат күчерелде. 6 фигурантның берсе, Василий Криворучко, авыру сәбәпле суд утырышы моңа кадәр 1 айга күчерелгән иде. Ул хәзер изоляторда, утырышка аны алып килмәделәр. Криворучко башка җинаять эше буенча психологик экспертиза үтә, шуңа күрә суд утырышын 2 декабрьгә күчерделәр.
Фатырны су басқан, иденге жейілген линолеум бұзылған тұрақ білән идаре иту ұйышмасы буш вағдалар бері телекомпанияның қойнар әлімті желтәріне шундай хабар білән гест бисесінде яшаучы бір шәһәрдәшебез мөрәҗәгать етті. Мына жуыш көріліп тұрайды мұнда сіңіл. Әрі жылы утеплеріне болса, мұрттағы да чырып бітірге. Июнь ахырында Хәммәт абыйның фатирының юыну бүлмәсендә торбадан суга башлый. Нәтиҗәдә бөтен идән кайнар су белән тула. Линолеум дымлыктан кабарып чыга. Күгәрекләр барлыкка килде, вакшыбиннәр Шади хуҗа. 74 яшьлек пенсионер әлеге йортка хезмәт күрсәтүче комфорт оешмасы ишек төбен күп тапты. Килгән зыянның бәясен 4000 сум дип бәялиләр. Түләргә вәгъдә итәләр. Шәһәрдәшкә бу акчаны фатир түләү хисабына кертәчәкләрен белдерәләр. Тик шулай да бу эш айларга сузыла. Жакка барам, будет, на ту неделе будет, завтра, через 2 дня будет. Жоқ та жоқ. Причисление. Хоть бы карплатка, да, помогает сажаре бетін причисление болу сүретінден. Безнең шалтыратудан соң коммуналчылар бу мәсьәләне тиз арада хәл итәргә тырышты. Баш инженер безне фатир ишек төбендә үк каршы алды. Фатирга килгән зыян 4000 сумны гаилә 2нче айда алачак дип шандырды ул. Тиешле гаризага фатир хуҗасы безнең төшерү төркеме килер алдыннан кул куйган. Бу мәсьәләне шишәр өчен ни өчен 5 ай вакыт кирәк булган, анысы билгесез. Дан заявление мы написали. Гаризаны без яздык, фатир хуҗасы аңа кул куйды. Мәсьәлә шишелде дип уйлыйм. Башка дәва юк. Ноябрь айында фатир өчен түләү квитанциясына Хәммәт Гариповка күптән көтелгән акча күчәргә тиеш. Идәнгә җәелгән линолеумын пенсионер 2нче язга алыштырырга уйлый. Илсия Валиуллина, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Коммуналь хезмәтләр өчен вакытында түләп баручы шәһәрдәшебезнең фатирына канализация буенча агырга тиешле пычрак сулар керә башлый. Эш шунда коммуналчылар күрше бурычлы фатир хуҗаларына канализация торбаларына заглушкалар куйган. Коммуналь хезмәтләр өчен түләмәгәннәр аркасында күршеләре җафалана. Валентина Степановна фатирында пычрак су яңгыр булып 2нче көн ага. Начар ис булмасын өчен ул салкынга да карамастан тәрәзәләрен ачып тора. Вот обращалась я в ЖЭК, обращалась я... Мен торак эксплуатация бүлегенә идарә итү оешмасына мөрәҗәгать иттем. Монда безнең катнашыбыз юк дип белдерделәр. Заглушканы алудан баш тарттылар. Проблеманы суд аша хәл итегез диделәр. Әмма шәһәрдәшебез күршеләрен судка бирергә җыенмый, заглушканы дөрес куйсалар, ул башка фатирда яшәүчеләргә уңайсызлыклар тудырмас иде ди. Хәбәрчебез идарә итү компаниясына мөрәҗәгать итте. Сөйләшү азагында гына белгечләр бурычлының фатирыннан заглушканы алуларын исләренә төшерделәр. Яңа ел бәйрәмнәрендә әлбәттә озак калмады, инде күпләр якыннарына нинди бүләк алу турында уйлый да башлагандыр. Аларны кайда сатып алу отышлы булачаксың? Хәбәрчебез белеште. Эре ювелир шелтәре үзенең туган көнен билгеле. Ювелир центр ачылуга 24 ел. Бу барлык сатып алучыларында бүләкләр һәм күңелле сюрпризлар көтә дигән сүз. Группа компании Ювелир Центр отмечает. Ювелир Центр компаниялар төркеме үзенең туган көнен билгеле. 20 ноябрьдән 25 ноябрьгә кадәр барлык бизәнү эшләнмәләрен җитештерүче бәясеннән тәкъдим итәбез. Ювелир Центр Башкортстан Республикасындагы эре зеркән шелтәрләренең берсе. Аның инде бүгенге көндә бөтен Россия буенча 120 кибете бар. Кыйммәтле һәм ярым кыйммәтле ташлар белән коллекциялар: топаз, инҗе, аметист, гранат, рубин, зөбәрҗәт һәм бриллиантлар. Хәзер ювелир центрда туган көн уңаеннан отышлы сатып алу вакыты. Бизәнү эшләнмәләре җитештерүче бәясеннән. Искеләреннән ялыккансыз икән, ювелир центр салоннарында аны яңага отышлы шартларда алыштыра аласыз. Эшләнмәне кулай бәягә салонга тапшыру мөмкинлеге дә бар. Алыштырганда алтынның 1 граммы 2700 сум, сатып алу 1350 сумнан. Шиялы картиналар галереясында яңа җитәкче Илсия Захидуллина Илдус кызы аның бар эшчәнлеге мәдәният белән бәйле. Ул 2005 елдан башлап бүгенге көнгә кадәр шәһәр башкарма комитетында мәдәният идарәсендә белгеч булып эшләде. 2011 елдан баш белгеч булып билгеләнде. Музей һәм библиотека эшчәнлекләрен, һәйкәлләрне саклау мәсьәләләрен һәм рәсем сәнгате эшләрен алып барды. Картиналар галереясы 1980 елда ачылды. Шуннан бирле аның белән Гөлсабира Хакимова, Флюра Ганнетдиновалар җитәкчелек итте. Впереди у картины галереи 35-летие. Картиналар галереясының 35 еллык юбилее якынлаша. Әлеге датага багышланган күп кенә чаралар үткәрелде. Яңа җитәкче буларак, миндә киләчәктә шундый чаралар бик күп булачак дип ышандырып әйтә алам. Коллективның һәм картиналар галереясының яңа җитәкчесе билгеләнде. Без аның өчен күңелдән котлыйбыз. Бу вазифа белән һәм аңа инде зур өметләр баглыйбыз. Һәм шәһәрдәшләребезне безнең юбилей күргәзмәсенә, ул 35 еллык юбилейга багышлана, Мәскәү
Мәскәүдән килгән Андреяка академиясы акварельләре күргәзмәсенә чакырып калабыз. Яңа күргәзмәдән тыш бүген картиналар галереясында истәлекләр һәм иҗат турында уйланулар дип исемләнгән китапны тәкъдим итү кичәсе дә булды. Китап шәһәребезгә 5 монументаль композиция бүләк итеп калдырган скульптор Илдар Хановка багышланган. Зур залга студентлар, төзүче ветераннар, чолының хөрмәтле шәхесләре һәм сәнгать ияләре килде. Китап авторы Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Роза Солтанова. 255 битлек китапка Илдар Хановның иң якын дуслары, архитекторлар, сәнгать әһелләре, барысы 25 кеше архитектор турында истәлекләр һәм иҗаты турында уйланулар язылган. Бында минем Илдар турында үземнең истәлекләре генә түгел. Бу китапны без 1 ел әзерләдек. Чөнки максат куелган иде. Инде бында максимально аны белгән һәм аның якын булган шәхесләрне кертү. Голос дети проектында катнашучылар авыру балаларга ярдәм итә. Бу минутларда Орган залында хәйрия концерты бара. Бу кичтә җыелган акча церебраль паралич белән авырулучы балалар өчен тотылачак. Концерт алдыннан яшь артистлар Дети ДЦП фондына барды. Анда үзенчәлекле балалар белән дә танышты. Ребятки пришли посмотреть. Фонд уюшуга бүген 11 ел. Туган көнгә гадәттә кунаклар килә. Бүген фондта Голос дети проектында катнашучылар. Азали, ребяткам пока скажем. Пока. Яшь артистлар хәйрия белән күптәннән шөгыльләнә. Балалар церебраль параличы турында да шактый беләләр. Иң мөһиме чит кеше кайгысына битараф булмаска кирәк диялар. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. Вообще, я давно занимаюсь благотворительностью. Хәйрия эше миңа чит түгел, авыру балаларга ярдәм итәргә тырышам. Шатлыгымны алар белән уртаклашу миңа канәгатьләнү хисе бирә. При той мысли, что есть такие дети, которые неполноценно могут что сделать, и мне сердце сжимается. И авыру балаларны күргәч күңелемә бик авыр. Аларга ничек булса да ярдәм итәсем килә. Күңелләрен бераз булса да күтәрергә телим. Фонд хезмәткәрләре яшь артистларны балалар белән таныштырды. Бу алар өчен тормышта тагын бер адым дигән сүз. Бу таза балалар, алар үзләренең матур җырлары белән безнең балаларның да күңелен күтәрәләр, аларга уңай якка уйларга ярдәм итәләр, ата-аналарның да күңеле күтәрелә, балаларда бик күп уңай эмоциялар белән концерттан канатланып кайталар. Фондта балалар белән танышканнан соң артистлар Орган залына юнәлде. Бу минутларда алар инде концертта. Җыелган акча тулысынча авыру балаларны дәвалауга тотылачак. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Фондның Голос дети проектында катнашучыларны чакыру теләге Чаллы хакимияте һәм Татарстан хөкүмәте тарафыннан теләктәшлек тапты. Йолдызлар белән бер сәхнәдә церебраль паралич белән авыручы балалар да чыгыш ясый. Алар моның өчен махсус концерт номерлары әзерләде. Лесен Ханова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Татарстанда көчле җил һәм буран көтелә. Республика гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мөхитне күзәтү идарәсе хәбәр итүенчә, Татарстанның кайбер районнарында бүген төнлә булачак буранны иртән һәм көндез кар, юеш кар алыштырачак. Юлларда бозлавык, кар көртләре саклана, көньяк-көнчыгыштан көчле җил, көчәйгән вакытта аның тизлеге 23 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Татарстанда көндез һава температурасы көньяк-көнчыгыш районнарда 9 градуска кадәр төшсә, республиканың көньяк-көнбатышында 1-4 градус кына булачак. Юлларда сак булыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Алда безне яллар көтә. Ялларны әлбәттә инде файдалы һәм күңелле итеп үткәрегез. Киләсе атнада нәкъ шушы урында һәм шушы вакытта без һичшиксез күрешербез. Исән-имин булыгыз.